Бүтін дүния татарша диктант акциясына мөслимләр актив кушылды. Диктантка мизгил яшьләр үзәгендә старт бирелде. Һәр чирада актив катнашучы яшьләр бу акциядан да читтә калмады. Мизгил яшьләр үзәгендә 10-дән артык райондашыбыз диктант язды. Диктант тексты Ибраһим Газиның «Сыерчыклар» хикәясеннән алынган иде. Күпләргә акция мәктәп елларын искә төшерде. Мин инде диктант язарга килдем, үземне сынап карарга, үземнең белемемне тикшерергә. Мәктәптән бирле диктант язган юк иде. Шуның өчен килдем. Безнең районыбызның яшьләре бик актив, һәрбер акциядә катнашырга торалар. Шуңа бүгенге татарча диктант язу акциясына кушылырга булдык. Безнең инде бүгенге әсәр Ибраһим Газиның «Сыерчыклар» дигән әсәре. Бу көнне районыбыз мәктәпләрендә, үзәк китапханәдә, Җәмигъ мәчетендә дә диктант язу оештырылды. Район буенча 20-дән артык мәйданчыкта диктант язылды, акциядә 1000-нән артык кеше катнашты. Диктант бик җиңел булды дип тә әйтәлмим, авыр булды дип тә әйтәлмим. Үземнең мәктәп елларына кайтып килгәндәй булдым. Гомумән әйткәндә, бу татарча диктант язу кешеләргә татар телен онытмаска ярдәм итә торгандыр дип уйлыйм. Мезгилнең директоры яшь кадр Харитонов Вадимны поддержать итәр өчен 79 яшемдә диктант язарга кердем. Хаталары күптириннаның, конечно, чакыруларына рәхмәт. Исән-сау яшәгез, сәламәт булыгыз, сихәт булыгыз. Эшләрегездә уңышлар телим. Яшьләргә үрнәк булып килдем, әби. Диктант язу ошадымы соң? Диктант язу ошады. Әйбәт, хаталары күп микән, юк микән беләсем килә инде. Татарча диктант татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү максатыннан үткәрелә. Диктант нәтиҗәләре 30 көннән соң diktant.tatar сайтында чыгачак. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.